Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин вассалату вассаламу аля расулиһи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Аламнарның Раббысы, тәрбиячесе булган Аллаһу субханаһу ва Хак Тәгаләгә әйткән барча сәналарыбыз, барча мактауларыбыз, барча шөкранларыбыз булса иде. Һәм инде шушы галәмгә дә рәхмәт итеп җибәрелмеш пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә дә безнең йөрәкләребез түребездән чыккан салават шәрифәләре булса иде. Шуның соңында сезләрне исламның күркәм сәламе белән сәламлыйм. Әссәламу алейкум дип. Һәм инде шулай ук инде мөхтәрәм газиз кардәшләрем, шушы конференциядә катнашучыларга безнең Татарстан мөселманнары диния нәзарәтләренең мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин да сезләргә сәламен ирештерәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Һәм инде конференциягә уңышлар телибез. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Инде мөхтәрәм кардәшләрем, менә ничә еллар рәттән инде шушы Ак мәчет мәдрәсәсе комплексында дип әйтергә кирәк, бик мөһим мәсьәлә күтәрелә. Бик мөһим мәсьәлә күтәрелә. Чөнки менә бүгенге вазгыятькә караганда, карасак, бигрәк тә яшьләр арасында, шул тарафта инде мөселман яшьләре арасында да шушы ватаным, илем, илемне, ватанымны сөю, аны кадерләү, телем, нәселем, тарихым дигән төшенчәләр әкренләп югала бара дип әйтергә кирәк. Кими бара, югала бара. Кайберләр аны бөтенләй танымый. Әйе, менә шуңа күрә дә минем әйткәнемчә, бу мөһим мәсьәлә, үзеңнең тарихыңны белү, үзеңнең нәселеңне белү, шәҗәрәңне белү. Һәм инде моңа, әлбәттә, безнең элек-электән үк безнең бабаларыбыз да бик нык игътибар иткәннәр. Әле менә кичә генә карап утырдым, бу безнең бабаларыбызның әйткән сүзләре, мәкальләре дип әйтергә кирәк, хикмәтле сүзләре. Һәм инде шунда бер әйтем бар, ул да булса нәрсә дип әйтелә, ул ата-бабалы ата-бабалы кеше иде, ди, тирән тамырлы имән. Карагыз, ничек бәяләгәннәр җәмәгать. Яки үзләренең ата-бабаларын белгән, үзенең нәселен белгән, аларны хөрмәтләгән, аларны искә алган кеше, нәсел һәм милләт ул имән кебек таза, нык була, ди. Яки саклый дигән сүз. Һәм инде шулай ук нәселеңне белү, нәселеңне белү ул үзеңнең бабаларыңны, телеңне һәм тарихыңны хөрмәт итү дип әйтә. Бу чыннан да шулай җәмәгать. Шуңа күрә дә инде без, әгәр дә инде үзебездән соң ниндидер бер истәлек калдырыйк дисәк, һәм инде үзебез дөньядан киткәннән соң безнең нәсел дәвамчыларыбыз безне искә алсыннар дисәк, аларга нинди булса да бер хәерле нәрсә калдыру. Шушы хәерле нәрсәләрнең берсе үзенең дөрес булган, матур булган шулай төзеп бер шәҗәрәңне калдыру һәм инде мөмкинлегең булса бер кечкенә генә булса да бер китап язып калдыру дип әйтә торган булган борынгы акыл ияләре. Һәм инде юкка гына да Аллаһу Субхана Тәгалә дә Коръәни Кәримдә менә шушы тарихи вакыйгаларга игътибарны күп биргән. Шулай бит, безне исебезгә төшерә тарихи тарихи вакыйгаларны. Әйе, Коръәннең өчтән икесе хәтта дип әйтелә галимнәр тарафыннан. Шулай бит, шушы тарихи вакыйгалар багышланган дип. Моңа күрә дә, газиз кордашларым, бүгенге конференциягә әлбәттә уңышлар телибез. Инде шушы конференция булсын дип, инде көне-төне чапкан Рөстәм хәзрәткә, аның барча ярдәмчеләренә, инде кемнең нинди өлеше кергән булса, Аллаһ Тәгалә алардан разый булсын. Чөнки һәрбер чараның артында бик күп эш ята, җәмәгать. Аны юкка гына безнең ата-бабаларыбыз әйтмәгән бит инде, ашаган белми, тураган белә дип. Әйе, шуңа күрә бик күп хезмәт, бик күп көч ята. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сезләрнең дә, безләрнең дә, оештыручыларның да гамәлләреннән разый булсын. Аллаһ Тәгалә ил-көннәребезгә иминлек, тынычлык, бәрәкәт бирсен. Аллаһының рәхмәтендә булырга насыйп булсын, җәмәгать.